Илнең төрле почмакларыннан килүче поездларны көн сайын каршы ала ул. Ә машина әйтүчеләр аның баш какканын көтеп кенә тора. Бу юл ябык, узырга ярамый дигәнне аңлата. 18 ел кибеттә саткан 8 ел элек Биектау станциясының 812 чакрымындагы кичүенә эшкә килгән дә калган. Эш урынында игътибарлы булырга кирәк инде. Һәрбер минутта карап торырга. Машиналар артыннан туктап калмасыннар дип переезд уртасында, аның артыннан калганнары туктый башлый. Узган поездларны карарга кирәк инде, неисправностьларын. Шуңа да үз сменасында 12 сәгать буе күзен тимер юлдан алмый. Аз гына игътибарсызлык һәлакәткә китергә мөмкин. Рельсларның төзеклеген гел күзәтеп торасы, кирәксә ремонтлыйсы бар да үзеңә. Бу минем эш урыны. Монда безнең телефоннар, видеонаблюдение, журналлар тутырабыз инде. Хезмәтендә максаты иминлек, башкаларны коткарырга да туры килгән. 2016 елда ул поездны шартлаудан саклап кала. Кичке сәгать 7:00 узып китте поезд, локомотив, цистерналар белән. Бик каты бензин исе чыкты. Бензин исе булай да кала, но бу юлы катырак шикелле булды. Мин шалтыратып, әйтәм дөрес хәл түгел бу, агып барадыр бензин дип. Шалтыратып машинистка, диспетчерга, станцияга, дежурныйга поездны туктаттык, карадык. Действительно агып барган бензин, и шул вакытны әйттеләр инде менә бер спичка, бер төпчек җитәсе булган, бер шырпы янырга, шартлаулар булырга. Әгәр ул чакта Миләүшә ханымның сүзе ялган булып чыкса, эшеннән алган булырлар иде. Чөнки поездны бер сәбәпсез туктатырга ярамый. Нәтиҗәдә Миләүшә поездны да, тимер юлларны да шәһәрнең бер өлешендә коткарып калган. Миләүшә Кашапова монда көн сайын Шәмәрдәннән килеп йөри. 1 сәгатьтән артык килә, шуның кадәр үк кайта. Эшем ошый. Бик вакытында акчасын түләп баралар, электричкалар бушка, юлга түләмичә йөрибез. Аның сменасын тәмамлап эштән кайтканын улы белән кызы көтә. Алар әниләренең шушындай җаваплы хезмәттә булуы белән горурлана. Фирүзә Мәҗитова, Зарина Әхмәтова, Данил Филадов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.